Галия, исәнмесез? 18 август көнне югары Терешка авылында туып үскән, бүгенге көндә дә шушында гомер кичерүче Лилия Яхьевна Хисметдиновага 45 яшь тула, дип башлана әлеге котлау хаты. Шул форсаттан сезнең тапшыру аркылы аны без, якыннары, тормыш иптәше Наил Әдхамович, улы Айрат, кызы Ләйсән, кияве Марат, оныклары Марсель һәм Илдар ихластан котлыйсыбыз килә. Хөрмәтлем, яратканым, сөекле хатыным. Йөрәгемнән ташып чыккан хисләр, таң җилләре аша, туган көнеңдә сиңа котлау булып барып ирешсен. Тормыш иптәшемнең бүген 45 яше тулды. Ул минем гомер буена зур таянычым булды. Гаилә өчен җанын, тәнен әзер бит ул бирергә. Язсын сиңа һәр вакытта сау-сәламәт йөрергә. Парлы канатыбыз белән бик озак яшигәле. Тормышыбызның бары тик берсен ачкан мәле. Оныклар сөю бәхетен бар бит әле татысы. Яңадан улым диеп, кызым диеп атысы. Аныкчыкларыбызны да язмасмыни күрергә. Ак әби, ак бабай булып җитәкләшеп йөрергә. Тормышыбыз шәшәк атсын, күп булсын җимешләре. Алла бирсә барыбызның гөрләп барсын эшләре. Юбилеең котлы булсын, син бит безнең зур терәк. Барысы өчен рәхмәт әйтеп, син диеп тибә йөрәк. Әни, үсә барган саен, әниләребезнең кадере арта. Алар җан юлдашыбыз, җил давылда саклаучыбыз, киңәшчебез, терәгебез. Хөрмәтле әнкәебез, синең сүзләрең җанга сихәт, дәва бирә, ә күзләрең ышаныч һәм өмет өсти. Җылы кочагың авыр сүзләрдән, усал күзләрдән яклый, саклый. Туган көнең котлы булсын, тыныч үтсен көннәрең. Җәйләр кебек наз китерсен, язларың һәм көзләрең. Көнгә ничә тапкыр әни дибез, рәхәт тасың әни диюләр. Шигырьләр һәм җырлар бүләк итик матур көйләр. Әниебез, әбекәебез, зур рәхмәт сиңа. Мәңге яшә, зинһар өчен безнең янәшәдә. Киңәшләрең, гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып, бер дә авырмыйча безнең өчен гел сөенеп яшә. Безгә биреп бар күңел җылыңны, исән булсыннар дип үстердең. Ана хакын хаклап тырышабыз, шатлык белән үтсен гомерең. Әнкәй, син бит безнең өчен якты кояш, нурлы ай кебек. Бәхет, шатлык, ныклы сәламәтлек, юлдаш булсын сиңа гомерлек. Матур сүзләр сирәк әйтсәк, барысы өчен гафу ит. Төннәрендә бу дөньялар синең белән якты бит. Без бәхетле, балам дигән сүзне яратып дәшкәнгә әнкәбез. Һәр көнендә куанычлар гына булса иде диеп, сөеп әйтәбез. Кадерле Лилия Яхьевна, гаиләгез сайлаган җыр алда юбилей иртәгезне бизәр дип өметләнәбез. Бәхетле булыгыз, сау-сәламәт яшәгез. Рәхмәтлемен синең әнкәеңә, сиңа гомер бүләк иткәнегә. Сиңа яшәү биреп, мине хисле итеп, тормышымны нурга бергәнегә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Рәхмәтлемен мәңге Ходаема, сине миңа
nasip etkeniga yıllar davamında minler arasında seni mine saklap yürütkeniga benim için tuğan maturumsin yazmışımda benim bexitimde ömrüm boyu seni yaşatasıydı sevip güne köngül texitimde. Sina can suyganim yazmışımı gölge kömgeniga görüp gözüm toymaz söyüp köngül tanımaz mehabbetim bulup kiligeniga benim için tuğan maturumsin yazmışımda benim bexitimde ömrüm boyu seni yaşatasıydı sevip güne köngül texitimde. Benim için tuğan maturumsin yazmışımda benim bexitimde ömrüm boyu seni yaşatasıydı sevip güne köngül texitimde ömrüm boyu seni yaşatasıydı sevip güne köngül texitimde. Лилия Яхьевна Хисамиддинованы 45 яшьлек матур юбилее белән ихластан Нугаевлар гаиләсе, апасы Равиля Яхьевна, жизнәсе Фәттах Самятович, балалары Илгиз һәм Нәсимә гаиләләре белән, һәм апасы Рыкия Файзулловны котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бездән дә бәхетлерәк кешеләр бу дөньяда юктыр дим мин. Апа-сиңел бергә үсеп, гомер барышында нык терәк булып яшибез без бу дөньяда. Әти-әниемә безне шулай бер-беребезгә бүләк иткәннәре өчен олы рәхмәт әйтәм. Сеңелем дә бик матур хылыклы хатын-кыз. Ул бик тырыш. Гаиләсендә кадерле хатын да, газиз әни дә булып тора. Без анарга чын күңелдән бәхет телисебез килә. Гел уңышлар гына аларны юлларында көтсен. Һәр вакыт күк йөзләре аяз булсын, яннарында дошманнар йөрмәсен. Бер туган минем сеңелем, җитте синең бәйрәмнәр. Шушы көндә бүләк итәм олы теләк бәйләмнәр. Беренчедән рәхмәт сезгә, гел янымда булганда. Бер кайчан гаеп эзләми, гел мине аңлаганга. Минем өчен сез иң якын, иң хөрмәтле кешеләр. Белмим, бу дөньяда икән туганнарсыз нишлиләр. Шөкер Раббым, сез бар миндә, туя алмыйм шатланып. Бүген менә бәйрәмеңдә йөримин канатланып. Котлы булсын, матур булсын синең туган көннәрең. Миннән бүләккә матур җыр, әйдә кабул ит әле. Кадерле Лилия Яхьевна, бер туган апагыз гаиләсе белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм матур җыр сезгә юллыйбыз.
Яшәүләр җиңел бергә туганлыкны саклап кына, кадерләп саклап кына, яшәргә насыйп булсын гомергә. Кайчан гына күрешсәк тә, сөйләшеп булмый туеп, рәхәт икән яшәүләре, туганлык хисен тоеп. Якын туганнарың булу үзе бәхет түгелме? Яшәүләр җиңел бергә туганлыкны саклап кына, кадерләп саклап кына, яшәргә насыйп булсын гомергә. Яшәүләр җиңел бергә яшәргә насыйп булсын гомергә. Лилия Яхьевна Хисметдинованы 45 яшьлек гүзәл юбилее белән апасы Фәхимә Яхьевна, җизнәсе Рафаэль Исмаилович, балалары Гүзәл һәм Илнара гаиләләре белән, кодагысы Равиля Абдулалимовна Надыршиналар, кодачалары Фәхимә Исмаиловна һәм Камил Закирович Алмакаевлар гаиләләре белән котлыйлар. Туганнарга Аллага шөкер бай булсам да, алар арасыннан иң якыннарының берсе минем сөекле сеңелем һәм аның гаиләсе. Өегезнең шатлык төсенә чумганын сизәсезме? Бу төс сезнең үзегезнең дә алтындай кешеләр икәнлеген дәлилли. Әллә инде күзләрегездәге моңсулык сезнең картаюла дигән уйларыгызны чагылдырамы? Бушка бу уйлавыгыз. Чөнки сез әлегә бик яшь һәм матур пар. Әлеге бәйрәмдә сиңа сеңелем, ихластан, уртак, үлфәт мәхәббәт телибез. Бер-берегезгә тормыш иптәшең белән кирәк һәм терәк булып, алда да гомер итегез. Тормышыгыз күпләргә үрнәккә куярлык. Икегезне дә авылда хөрмәт итмәгән кешеләр бик аз. Хөрмәткә күмелеп, алда да яшәгез. Бала-аныклар бәхетен татырга да язсын сезгә. Туган сеңелем каршы ала матур гомер бәйрәмен. Анарга бүләк итәбез ихлас теләк бәйләмен. Бәхетләрең түп-түгәрәк, саулык кыз кырыш булсын. Һәр вакыт күңел түрләрең олы шатлыкка тулсын. Балалар гел шатландырып, тик сөендереп торсын. Бер-бер артлы бүләк булып, сезгә оныклар тусын. Кадерле Лилия Яхьевна, туганнарыгыз юллаган әлеге теләкләрен матур җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз. Сукмакларга күптән инде карлар яуган, янып беткән ушакларда тик яшьлегем истә калган. Хәтеремдә яшьлектәге танышулар, очрашулар, таң алдыннан җырлашулар, өйгә тиклем озатулар. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Сөям дейіп, көтем дейіп,
Lekin süzüler qabatlanmay Ötdi bit ul deseler de Yok yaşligim unutulmay Yaşligime qaytamalı Bir jırlap uzanmalı Yüreğimnin erinüleri Belki basalar elle Yaşligime uzanmalı Yüreğimnin erinüleri Belki basalar elle Yaşligime qaytamalı Bir jırlap uzanmalı Yüreğimnin erinüleri Belki basalar elle Yaşligime qaytamalı Bir jırlap uzanmalı Yüreğimnin erinüleri Belki basalar elle Yüreğimnin erinüleri Belki basalar elle